Исәнмесез, эфирда адымнар тапшыруы, студия Сәрия Хабибуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Россиянең World Skills чемпионаты тәмам. Илнең алтын куллы яшьләре Татарстанда яши. Үзең барлыгын, якыннарым барлыгын онтасым. Завод-предприятие җитәкчеләре артларыннан йөрерлек егет-кызларны кем әзерләгән һәм бу чемпионат дөнья ярышларына нинди сабак бирде? Татарстан күгенә кукурузниклар кайтачак. Он все-таки разработан у нас. Аны урманчылар да, игенчеләр дә көтә. Без әлегә кадәр куллана торган Ан-2 самолетларына карана күпкә нәтиҗәлерәк. Башкалар кызыккан заманча проект ничек Татарстанныкы булып куйды. Берәүләр авиатөзелеш районында мәчет төзелгәнне гомер буе көтә. Без Мариупольскә кадәр бара алмыйбыз хәзер. Икенчеләре монда бернинди дә төзелеш кирәкми дип саный. Считаю, не нужно веру вообще детям навязывать. Ни өчен ташланды участок бәхәс сәбәбенә әверелә. Яшел ширәм, яшел келәм. Казан аренада республика ифтары. Халкыбызны берләштерә. Кем хәйрия ярдәме күрсәтә? Более 20 компаний и более 20 наших друзей. Мөселманнарны гына түгел, төрле дин әһелләрен берләштергән кичкә ничек әзерләнделәр. Безнең плазмадагы фотога игътибар итегез әле. Тапшыруны аннан башлавыбыз юкка булмаячак. Әлеге сурәттә хисләр тулы башкан. Анда җиңү шатлыгы да, узган сынауның авырлыгы да чагыла. Күңелдәге булырмы юкмы дигән шикләрнең дә күләгәсе бар. Җомга кичендә Казанда World Skills Россия күләм чемпионаты тәмамланды. Татарстан командасы беренче урынга чыкты. 91 һөнәр, 1000 ярым катнашучы, аларга 1200 дән артык эксперт бәя бирде. Безнекеләр Россиянең 83 төбәгеннән килгән командалар арасында көч сынаша. Соңгы көнгәчә Татарстанмы, Мәскәү өлкәсеме дигән бәхәс барды. Безгә алтынлык нәтиҗә бик кирәк иде. Августта дөнья чемпионатын кабул итәчәккә генә түгел, бик күп көч куеп балалар әзерләнгән. Әзерлек базаларына ресурслар җәлеп ителгән. Җиңү хисләре һәм бу чемпионат безне нәрсәгә өйрәтте? Нияз Рахман репортажында. Первое место. Диана Святова, Республика Татарстан. Менә ул Россия чемпионатының беренче җиңүчеләре. Алар мәктәпкәчә яшькә кадәр белем бирүчеләр. Junior Skills категориясендә Диләрә Садыйкова алтын медальне Рөстәм Миңнеханов үзе тапшырды. Бу бүләкне алганчы күпме тир түккәнен кыз үзе генә белә. Иң авыр момент булды ул дәресне алып баруга. Именно подготовка түгел, алып бару. Һәм бик күп нервничали, очень сильно переживали. Монда чемпионат безнең илдә нибары 7нче тапкыр гына үткәрелә, ләкин шул вакыт аралыгында ул эшче һөнәрләрнең дәрәҗәсен шактый күтәрә. Чөнки моңа кадәр яшьләр абруйлы дип санамаган эшкә хәзер башка төрле карый. Участие в финале российского чемпионата. Бу чемпионатның финалына эләгү инде үзе бер зур җиңү. Минем күп тапкырлар әйткәнем бар. Безнең спорт рухы соңгы елларда урта һөнәри белем бирүгә игътибар арту бик уңай нәтиҗә бирде. Вы финалисты вот этого большого соревнования. Понятно, кто-то сегодня первый, кто-то второй, но вы самые лучшие, вы молодцы, и вам аплодисменты. Мы гордимся, что вы у нас сегодня в Казани. Вам успехов, но и ждем вас в августе. В августе чемпионат, и, конечно, наша страна должна достойно выступить. Татарстан вәкилләре бу чемпионатта иң уңышлы чыгыш ясый. Безнекеләргә төзелеш, таш эшкәртү һәм архитектура, эретеп ябыштыру, авиация, суыткычлар җыю, кирпеч салу, басма технологияләре, флористика, чәч тараш, мода кебек һөнәр ияләрендә тиңнәр булмый. Конкуренты были очень сильные. Монда бик көчле көндәшләр иде, көрәш ахырга кадәр дәвам итте. Бу җиңү безгә алга таба да үз һөнәрләребезне шомартырга булышлык итәчәк. Иртәдән кичкә кадәр тренировкада үзең барлыгын, якыннарым барлыгын онтасым. Иртәдән кичкә кадәр тренировкада. Мондай урынга лаек булу өчен шулай. С утра до вечера обучались. Без гыйнвар аеннан бирле әзерләнә башладык. Көн саен үзебезнең эшебезне шомарттык. Командалар арасындагы нәтиҗә буенча Татарстан шаккатырды. Милли чемпионатта чыгыш ясаган 83 төбәк арасында безнекеләр 447 ярым балга ия була. Бу 55 алтын, 47 көмеш һәм 39 бронза медаль дигән сүз. Татарстан беренче, Мәскәү икенче, Мәскәү өлкәсе 3нче урында. Бу җиңүләргә катнашучылар 4 көн дәвамында Россиядәге иң заманча Казан Экспо күргәзмәләр үзәгендә ирешә. Монда нинди генә һөнәр иясе һәм хезмәт мәйданы юк, техника, шартлар, уңайлыклар, заманча таләпләр буенча. Милли чемпионатта һәр һөнәр вәкиле үзен күрсәтә ала. Әле бер залда компьютерда модельләр генә ясасалар, икенчедә машина детальләре, өченчедә инде реаль техника белән эш итәләр. Әлеге компетенция, мәсәлән, машина ремонтлау компетенциясе, монда егетләр үзләре әлеге эшләрне башкара.
Инде алдагы залда, мәсәлән, станокта шулык детальны ясыйлар. Моңа кадәр 7 ел элек мондый техника белән эшләү әлеге һөнәр ияләре өчен хыял гына булса, инде бүген ул тотынып эшли торган чын барлык. В данном случае оборудование все новое. Монда барысы да яңа заманча станоклар, мондый җайланмалар бүген нәкъ менә алдынгы машина төзү заводларында урнаштырылган һәм дөнья чемпионатларында да ул кулланыла. Карап торганда гына җиңел күренсә дә, биредә әзерлек һәм көрәш чынында югары дәрәҗәдә. Мисал өчен кирпеч салучылар меңләгән төзелеш материалы куллана. Чемпионат өчен 14 мең кирпеч, 13 поддон раствор кайтты. 26 тонна раствору. Бакчачыларга да җиңел түгел. Ландшафт дизайны буенча 10 команда көчен аша. Алар Казан Экспо мәйданында 3 көн дәвамында гөлбакча ясап, жюри әгъзаларын шаккатырырга тиеш. Экспертлар җыелышыннан соң критерийлар ул инде высотный отметкалар, размерлар буенча, стилистик яктан карыячаклар. Эретеп ябыштыру, авиация, төзелеш, машина ремонтлау булсымы, булар барысы да бүген яшьләргә киләчәккә һөнәр бирә торган хезмәтләр. Кулы алтын булганнарга инде бүген эш тәкъдим итәргә әзерләр. Мы максимально заинтересованы в квалифицированных кадрах. Безгә яшь белгечләр кирәк, үзләрен уңай яктан күрсәтүчеләрне үзебезгә эшкә чакырырга телибез. Популяризация профессионального мастерства. Бу эшче һөнәрләрнең дәрәҗәсен арттыра. Әле берничә ел элек кенә аны 40% яшьләр сайласа, хәзер исә аларның саны 60%ка җитте. Казанда ярышлар тамам августта дөнья күләмендәгесен көтәбез. Ул өстәмә чыгымнар да таләп итәчәк. Универсиада авылын әзерләү өчен Мәскәү өстәмә акча бүләчәк. Предусмотрено выделение. 2019 елда Россиянең Мәгърифәт министрлыгы тарафыннан резерв фондтан 630 миллион сум финанслар бүлеп бирү каралган. Ул Универсиада авылында торак мәсьәләләрен яхшырту өчен тотылырга тиеш. Чемпионатка әзерлек барышында шәһәр һәм транспорт инфраструктурасы яңартылачак. Су агызу, машина кую урыннары инвалидлар өчен уңайлы мөхит булдыру кирәк. В ходе подготовки чемпионата будет обновлена и транспортная инфраструктура, приводится нормативное состояние дороги, общей протяженность 360 километров. Сынау бер нәрсә булса, Татарстанда үзебезнең яшьләр арасында эшче һөнәр сайлаучыларында санын арттырырга тиеш бу ярыш. Укыйлы тамам һәм күпләр өчен бу зур этәргеч. Былтыр безнең кайбер урта профессиональ белем бирә торган йортларда конкурс 6 кешегә җиткән, һәм инде андый йортлар, уку йортлары быел күбәячәк дип ышанабыз. 4 көн ярышлар барышында Казан Экспо үзенең әзерлеген инде тулысынча күрсәтте. Моны 1000 катнашучы гына түгел, биредә булган чит ил экспертлары, белгечләр гомумән ярышларны тамаша кылган һәр кемдә дәлилли ала. Шунысын әйтергә кирәк, техник якта да, башка төрле таләпләр буенча да Казан Экспо күргәзмәләр үзәге инде тулысынча барлык таләпләргә җавап бирә. Бары тик хәзер дөнья чемпионатын кабул итәсе генә калды. Ул исә август аенда старт алачак. Нияз Рахман, Ринат Сафин, Марат Зайдуллин, Яңа каналы. Алтын куллы заманча технологияләрне белгән яшьләр кирәк безгә, аеруча инженер һөнәрләре. Әйтик, бу атнада Татарстанда кече авиация самолетлары җитештерелә башлаячаклары билгеле булды. Иннополиста Т-500 очкычларын җыючы завод төзеләчәк. Беренче чиратта аларны авыл хуҗалыгы, урман саклауда, һавадан мөһим объектларны күзәтүдә кулланып булачак. Кукурузникларга алмаш килә. Бу проектны Татарстанның кече авиация өлкәсендә зур адымы булыр дип бәялиләр. Аннан нәрсә көтәргә соң? Айзат Шаймарданов. Җиңел заманча имин һәм тиз оча менә ул Т-500-ның төп өстенлекләре. Самолетны җыганда беренче чиратта пилот өчен куркынычсызлык исәпкә алынган. Алда двигатель, аннан химикатлар өчен бункер, артта кабина. Авария булган очракта бу пилотны максималь саклаячак диләр. Моннан тыш самолетта Татарстанда җитештерелгән тиз ачыла торган парашют системасы да урнаштырылган. Бу очкычка 2011 елда Казанның МВН фирмасы алына. Алар бу өлкәдә инде 30 ел эшли. Беренче тапкыраны 2014 елда күккә күтәрәләр, ләкин сертификат узган ел гына бирелә. Барысы да Владимир Путинның оборона өлкәсендә гражданлык продукциясын 2030 елга кадәр 50%-ка җиткерү максатыннан соң башлана. Т-500 самолетларын Татарстан белән берлектә Ростех корпорациясе җыячак. 2020 елда Иннополиста завод ачылачак. 2,5 миллиарда мы планируем вложить в строительство этого объекта. Технологиялы җитештерү базасында без елына 100 самолет җыя алачакбыз. Инвестиция 2,5 миллиард сум. Төпөдеше шәхси акчалар булачак. Дөньяда андый самолетлар юк. Ул бары тик композит материаллардан гына тора. Завод салудан тыш Иннополиста аэродром да төзеләчәк. Моның өчен 313 гектар җир бирелә. Этот самолет, он, во-первых, дает огромное количество работы, компонентов для наших российских, татарстанских поставщиков. Это первое. Второе, он все-таки разработан у нас, и
как бы основа вот она делается здесь. Инде хавадан җиргә төшик. Әлеге чкычларны авыл хуҗалыгы урманнарына объектларны саклауда кулланып булачак. Ярты тонн йөк белән ашламалар, агулар сибәргә була. Нәкъ атаклы кукурузниклар кебек. 40-нчы еллар ахырында җыела башлаган кукурузниклар Ан-2 самолетлары бүгендә Татарстан басу кырларында оча. Быел гына да язгы кыр эшләре вакытында 50-60 экипаж эшләгән, ләкин яңа Т-500 җиңелрәк. Хәзер күп очракта Татарстан басу кырларында агулар ашамаларны тегермәчле агрегатлар белән чәчәләр, ләкин бу 5-10% уңышны югалта дигән караш бар. Чәчүлекләрне тәрбияләү вакытында шүбүләнергә каршы көрәшү авыруларга бигрәк тә менә була шундый урыннар, кайбер авырулар Үзән елга, чокырларда, менә ул җирләрне бит инде тәгәрмәчле агрегатлар белән эшкәртеп булмый. Әлегә кадәр куллана торган Ан-2 самолетларына караганда күпкә нәтиҗәлерәк. Аннан соңгы елларда чыга торган препаратлар, алар гектарга аларның кулланыш күләме бик кичкенә. 200 граммнан 2 килограммга кадәр гектарга һәм зур майданнарда бик югары җитештерүчәнлек белән сыйфатлы итеп эшләү мөмкинлеге бирә әлбәттә. Т-500 самолетының бәясе кыйммәт түгел, аның берсе 12 миллионнан 20 миллион сумга кадәр булыр дип көтелә. Россиядә гына түгел, Латин Америка, Африка, Европа һәм БДБ илләренә дә сатарга телиләр. Татарстан өчен яңа үсеш юлы ачылачак дигән сүз безнең эшкычлар җыю тәҗрибәсе инде бар. Димәк, проектның озын гомерле булуына өмет зур. Айза Шаймарданов, Азат Семигуллин, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Шул кадәр вакыйгалар узган атнаның башка рәсми хәбәрләрен кыскача барлыкта дәвам иттерербез. МММ+. Рөстәм Миңнеханов бу атнада игътибарны бөтен илне соңгы көннәрдә шуаткан пычрак нефть проблемасына юнәлтте. Президент кече нефть компанияләре җитәкчеләре белән очрашу уздырды. Илнең дружба үткәргечендә булган хәл Татарстан бюджетына да тәэсир итми калмаячак дип искәртте ул. Насколько это будет глубоко, мы считаем, что при нормальном решении потери будут, но не столь значительны. Минтимер Шаймиев Россия мәгърифәт министры белән күреште. Ольга Васильевна республикада күп телләргә өйрәтүче мәктәпләр проекты кызыксындыра. Аерым игътибар татар телен укыту һәм өстәмә белем бирүдәге проблемаларны уртага салып хәл итүгә бирелде. Фәрит Мөхәммәтшин коммерцияле булмаган оешмалар арасында быелгы конкурсны ачык дип игълан итте. Сәламәтлекләре шикле балаларга ярдәм, мохтаҗларга булышу, социаль әһәмияткә проектларны гамәлгә ашыру өчен Татарстан бюджетыннан быел 35 миллион сум акча бүленәчәк. Ниндидер яхшы халыктан сорап алган кирәк дигән мәсьәләләр шишелер дип торам шушы грантлар аркылы. Алексей Песошин Чабаксарда Идел-Янцзы форматында үткән 3нче утырышта катнашты. Идел буе федераль округы төбәкләре һәм Кытай арасында инде 38 төбәкара килешү төзелгән. Бу очрашуда 15 документ имзалана. Илсур Метшин Россия президенты кулыннан дәрәҗәле бүләк алды. Казан мэрына ватан алдындагы казанышлары өчен 3нче дәрәҗә ордены тапшырыла. Владимир Путин төрле тармакта казанышлары булган 30 кешене тәбрикләде. Казань готова к новым свершениям, к новым рубежам под вашим руководством. Всем большая благодарность. Без күп милләтле республикада яшәйбез һәм моны тормышыбызның асылы итеп кабул итәбез. Күрше хакы Алла хакы дигән гыйбарә бар. Күршеләребез төрле милләттән, төрле дин тота, Алла бер. Кремльдә Кол-Шариф мәчете белән Благовещение чиркәвен торгызганда да, аннары Болгар белән Зөя утравында һәйкәлләрне яңартканда да Татарстанлылар бердәм ярдәм итте. 2013 елда Чистай белән Яңа Шишмә районнарында вәхшиләр 2 чиркәү яндырды. Бүген дә хәтердә ул кадрлар. Берничә көннән авылның мулласы күршесе православие дине әһленә ярдәм итеп акча китерде. Бу әле хәтердә җуелып калган гына. Шушы татулык үрнәкләре фонында Казанның авиатөзелеш районында килеп чыккан хәл ким дигәндә сәеррәк тоела. Монда Павлов урамында яшәүчеләрнең бер өлеше янәшәдә мәчет төзүләрен теләми. Бу каршылык нидән гыйбарәт һәм борчылырга чыннан да нигез бармы? Рания Абдрахманова ачыклады. Ana tегендә мәктәп, школьный площадка алган, яны менә бу теге налогларны итә башлагасыннан школьный площадка отказасы акчаны күп төрә кирәк. Беренче югы. Әлеге мәйдан өчен бүген Павлов урамында яшәүчеләр арасында салкын сугыш бара. Якын киләчәктә монда мәчет төзергә җыеналар. Мөселманнар аны гомер буе көтә. Монда күпме татар яшәй, карасың монда. Без Мариупольскә кадәр бара алмыйбыз хәзер. Сәгать 8 баранда ни трамвай, ни троллейбус, ни автобус юк. Икенче якта бу территориядәге төзелешкә каршы булучылар моның 1001 сәбәбен атыйлар. Во-первых, когда
молятся, или даже не мечеть, а какая-то церковь, или там еще в церкви колокольный звон, в мечети мулла громко говорит, это будет отвлекать детей. И потом, я считаю, не нужно веру вообще детям навязывать. Даже вот взять парковку, да, парковка, у нас очень мы страдаем с парковкой. И если у них будет какой-то праздник, здесь просто не будет, здесь просто будет пробка. Это вот 100% все об этом знают. Как они говорят, 17 парковочных мест, это очень мало для мечети. Машинага урын җитмәгән кебек мәчетләрдә кешегә дә урын җитмидиләр гыйбадәтханә яклылар. Айрыша бәйрәмдә. Во всех мечетях в пятницу битком. Там просто не протолкнуться, некуда даже, хоть на стену лезть. Вот. И на весь этот огромный жилой район нет ни одной мечети. Ближайшая мечеть только в Северном. Авет Үзелеш районының картасын ачып карыйк. Яңа мәчетне менә монда төзергә җыйналар. Бу урыннан иң якын урнашкан гыйбадәтханә Нур Ислам мәчете. Тик ул шәхси секторда. Аңа кадәр 3 чакрым тирәсе барырга кирәк. Бу кимендә ярты сәгать. Гомумән районда барлык мәчетләрдә, бистәләрдә, шәһәр эченә иң якыны Ай Нуры мәчете. Анысы тагын да читтә 4 чакрымга якын. Шул ук вакытта районда 6 чиркәү бар. Это будет мешать и детям, и вообще для спокойствия. Они говорят, что азан будут читать тихо. Эти условия же нигде не документируются, то есть они сейчас говорят, а потом-то так не будет. Вот, например, если они документируют свои заявления, что азан громко читать не будут, есть? Наверное, если где-то будет там документ, наверное, то, естественно, наверное, уже все это пойдет по правилам. Здесь вообще мечети нет, пусть строят. Школьная территория там давно уже, там вот детский сад построили. Можно и мечеть построить. Бу бәхәснең тамыры 2013 елдан. Ул вакытта әлеге урынга Яшелүзән районыннан китереп иске агач бура бурыйлар. Тик халыкның берелеше каршы чыгу сәбәпле төзелеш туктатыла. 6 елдан соң мәсьәлә кабат күтәрелә. Кирәктер инде мәчет нәрсә мәчетсез. Кешегә һәр кешегә үзенең ние. Менә мондагы халык каршы чыккан, менә азан тавышы комачаулый диләр. Кемгә ничегендә ошый? Шул. Сез каршымы мәсәлән шәхсән? Меня барбар. Насколько я знаю, вокруг нету поблизости мечетей. Поэтому вопрос есть. Его надо решать как-то. Здесь или где-то в другом месте. Мечеть, наверное, надо. Я считаю, пусть справляют свои религиозные обязанности тем, кому это нужно. Поэтому у меня особых возражений нет именно на этом месте. Бу участок өчен аренда килешүе 2007 елда укытылган булган. Аны 2018 елда 10 елга озынайталар. Төзелеш өчен рөхсәт бар, проект кабул ителгән диделәр Казан хакимиятендә. Күргәнегезчә, булачак мәчетнең территориясын инде әйләндереп алганнар, проектның паспорты да эленгән. Анда язылганча мәчет Рәхмәтулла исемен йөртәчәк. Ул ак төсле 2 манаралы булачак һәм төзелеш эшләрен 2022 елның көзенә тәмамларга җыйналар. Сказать против, да, я не могу тоже. Как это будет, не будет ли мешать? Бакчага кояш нуры кирмәячәк дигән сүзләр дөрес түгел диләр шәһәр хакимиятендә. Бу проект буенча 2 катлы кечкенә бина булачак, мәйданы 500 квадрат метр гына. Диния нәзарәте халыкка комачау тудырырга теләми. Азан өчен тавышны көчәйткеч җиһазлар куелмаячаклар диләр монда. Проект буенча корбан чалу урыны гомумән каралмаган. Азанны бит аны кычкырып әйтеп була. Азаннан әкертеңә дә әйтеп була. Аның бит шумовой зонасы бар, аның нурбысы бар бит. Biz аны тикшердегенде беләбез, без нинди рәвештә генә бирегә озанна. Каршы килүчеләр мәчет төзелсә санпин нормалары бозыла дип бара. Тик закон буенча дини биналар өчен мәчет булсынмы ул чиркәү, синагогамы, санитар зона каралмаган. Трак микрорайоннар эчендә Казанда йөзләгән мәчет һәм чиркәү урнашкан. Һәм безнең шәһәрдә мондый мәсьәләләрнең булай кискен куелганы юк иде әле. Төрле дин вәкилләре бер-берсенең теләк ихтыяҗларын һәрвакыт аңлап кабул итә килде. Чиркәү бар безнең. Күптән түгел төзелделәр аны. Тегендә Казан нуры бар мәчете. Әмир Хәмилев Сапольский урамнарында. Бердә мишәйткәннәрне сизмибез. Азан тавышына барып бик безгә күңелгә якын. Динең теге чиркәүнең сукканы тоже ишетелеп китә инде. Инде раз бергә яшибез инде янәшә, 2 халык бер-беребезне инде аңларга юк. Мәчет проекты буенча 2015 елда җәмәгать тыңлаулары үтә. Ул уздырылган дип таныла һәм проект кабул ителә. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казан аренада республика ифтары уза. Ул хәйриячеләр сәдака акчасын оештырыла. Сүз уңаеннан гына әйтим, үз өлешен кертүчеләр арасында митрополит Феофанда бар. Төрле милләт вәкилләреннән торган 40лап иганәче, 1000-нән артык волонтер. Алар беренче тапкыр 15000 кеше өчен уртак табын кора. Бу зур хезмәтнең кадр артында калган мизгелләре Айгөл Бәдретдинова репортажында.
2. 9000 квадрат метрлык мәйдан тавыш аппаратурасын, юл күрсәтүче баннерларны кую, намаз уку өчен махсус мәчешендәй пластик җайланмаларны җәю өчен генә бер атнадан артык вакыт китә. Бер юлы 1000-нан артык волонтер бер-берсен чиратлаштырып, биредә баш күтәрми эшләде дияргә була. Һәрберсе үз эшенең савабын аңлап. Авырлыгы бераз юк, шәкерне эшлибез, Аллаһ ярдәм бирә. Кайдан беләсез, бу ара калдырырга кирәк? Ну, безгә расчетлар бирәк, на кешенең силасы жизньна карап, шулай җәябез нәркәне. Әйе, үзем образада. Кунаклар килгәнче, бөтен әйбер әзер булырга тиеш. Сулар үз урынында, плов үз урынында. Диния нәзарәте хезмәткәрләре волонтерларның эшен шулай оештырды. Төгәл, ачык, аңлаешлы итеп яшьләр бөтен Татарстаннан җыела. Мин Чүпрәле районыннан, мин монда үз теләгем белән килдем. Булышам әйе. Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм үзем өчен дә инде. Ифтар алдыннан көннәр шактый суык торды, шуңа күрә күпләр берничә кат җылы киенгән иде. 15000 кешегә әзерләгәндә җиңел генә эштә бик озак вакытны ала. Кызлар, сез хәзерге вакытта нәрсә эшлисез? Без өстәлгә ашъяулык җыябыз. Аның нинди сыры бар соң? Без аны тарттырып, шулай кырыена кыстырып куябыз. Ни өчен кирәк бу? Ул ерактан матур булып күренеп торсын өчен. Алла ярдәм бирсен. Рәхмәт. Элек дулкынланган булсак, курыккан булсак, ахырда инде сокландык, шаккаттык, каралы ничек китеп күп волонтер җыелды дип, чөнки май аена кергәннән соң апрель ахырыннан башлап безнең бик күп волонтерлар, көненә 15-шәр, 20-шәр волонтер безнең регистрация уза иде. Узган елдан аермалы буларак, быел ирләр дә, хатын-кызлар да бер көнне узача. Узган ел ханымнар җыелган кичтә кием модасы күрсәтү кебек чаралар да каралган иде. Быел да булды ул, тик бераз алданрак. Шушы урында бер атна элек фэшн ифтар оештырылды. Республика ифтарына нәрсә киеп киләсен кызлар шушында күреп китте. Бу чара Татарстанда мөселман модасының никадәр үсеш алуын күрсәтте. Рәсәйдә исламга бик зур игътибар бирелә. Шуның өчен мөселман киемнәре приоритетка чыккан. Һәм күп яңа брендлар килеп чыкты. Спрос белән пользоваться итә. Лет 10 назад девушки 10 ел элек мөселман кибетләрендә шәрыктан алып кайтылган кием салым сата иделәр. Хәзер исә Россия дизайнерлары бу эшкә алынды. Илебездә яшәгән мөселман кызларына нәрсә кирәк, алар үзләре яхшы белә. Быел елан тешләре, чылбырлар модада, һәм инде җитен тукымалары, алар әлбәттә иң күркәм саналалар. Быел хатын-кызлар ир-атлардан аерым кайсы секторларга үтәргә икәне билгеле булсын өчен стадионда юл күрсәткечләр урнаштырдылар. Ризыкны исә быел Казанның азык-төлек департаментында әзерләп китерәләр. 1 тонна дөге, 15000 чәк-чәк эчпочмак һәм бөккән, 600 килограмм кәнфит һәм колбаса эшләнмәләре, 800 килограмм алма груша. Табын әзерләү өчен генә 7,5 миллион сумнан артык акча китә. Более 20 компаний и более 20 наших друзей, которые не относятся к ассоциации. 40-ка якын иганәче авыз ачу мәҗлесен уздыруга акчалата ярдәм күрсәтә. Изге эшкә җәлеп итү белән Россия мөселман эшмәкәрләре берлегенең вице-президенты Радик Абдрахманов шөгыльләнә. Рамазан аенда әллә нинди мөгъҗизалар була ди. Быел матди ярдәмне хәтта митрополит Феофан күрсәткән. Бу елда шундай интересно булып чыкты. Безгә булышты владыка Феофан. Я думаю, что это первый случай, когда христиане помогают проводить такие мероприятия, мусульманские мероприятия. Иногда, любя, мы нашего владыку Феофана называем Хазрат Феофан. Вот, я думаю, он на это не обижается. Президентыбыз да, хазратларыбыз да бер стилдә утырып, бер ук пловны ашап, бергәләшеп без намаз кылдык, дуа кылдык. Ягъни бу шара безне берләштерә икенче теләк әйткәндә, халкыбызны берләштерә. Хәзер бигрәк тә хәзерге вазгыятьтә, хәзерге вакытта андый шаралар күбрәк кирәк. 30 металлорамка, 4 интероскоп, 30 шәхси сак предприятиесе, 2 ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү бригадасы һәм Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре. Куркынычсызлык чаралары тулысынча тәэмин ителгән, халык инде мәйданда. Быелгы ифтарда зурлыгы һәм әзерлеге буенча тарихка кереп калыр мөгаен. Айгөл Бәдретдинова, Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Ренат Сафин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Безнең репортажларга кермәгән, әмма атнаның йөзенә төс биргән кайбер башка яңалыкларны Данил Сафаров туплады. Исәнмесез. Мэр, губернатор кебек зур җитәкчеләргә көн дәвамында кәефләрен берничә тапкыр үзгәртергә туры килә. Әйтик, иртә белән ул күз яшьләрен сыгып берәр атаклы кешене соңгы юлга озата, көндез кул астындагы хезмәткәрләрен туздыра, ә кич белән берәр концертта елмаеп сәхнәдән чыгыш ясарга мәҗбүр. Эмоциональ яктан шактый зур сынау бу. Моны бер шаяртусыз әйтәм. Әмма кайвакыт зур түрә абзый хисләрен трансформацияләргә өлгерми булса кирәк.
Бу атнаны Владивосток мэры уку тамамлану уңайыннан оештырылган бәйрәмдә чыгарылыш сыйныф укучыларын соңгы юлга озатты. Мэрның берәр җиназа мәрасимнән кайтуы булган микән? Юктыр. Мөгаен хикмәт бәйрәмнең атамасындадыр. Последний звонок, соңгы кыңгырау. Тел үзеннән үзе укучыларны соңгы юлга озатырга кычытып тора бит. Май тамамлану белән туйлар сезоны башланачак. Беренчедән, быел Рамазан айы майга туры килде. Икенчедән, бу айда булай да туйлар бик әз була торган иде. Ырым-шырымга ышансаң, майда өйләнүчеләр гомер буе майыцы итәчәкләр икән. Свадьбы не будет! Хәер, башка айнада өйләнүчеләрдән дә әллә ни бәхет ташып тормый. Ике парның берсе аерылыша ди. Слушай, обидно, клянусь, обидно, ну... Шул уңайдан бу атнаны Дәүләт Думасыннан Тамара Плетнева замана яшьләрен әхлаксызлыкта гаепләде. Депутат апа фикеренчә, хәзер туйны бары тик кәеф сафа корыр өчен генә үткәрәләр. Плохо мы еще воспитываем нашу молодежь. Удивительно несерьезное отношение к браку. Һәм күп тә үтми аерылышып та куялар. Ә расход каплау әтиянигә кала. 25 баранов в то время, когда наш район еще не полностью рассчитался с государством по шерсти и мясу. Плетнева белми әйтмәс. Ул Дәүләт Думасында гаилә, хатын-кызлар һәм балалар эшләре буенча комитет җитәкли. Бу апа үзе дә яшьләргә үрнәк. Бер елны ул Дума утырышларын иртәрәк тамамларга кирәк дигән лобби белән чыккан иде. Чөнки КПРФ партиясе әгъзасына өенә кайтып иренә аш пешерәсе бар. Нам надо прийти домой, еще мужей покормить, а вас жен там дом покормят. Между прочим, в соседнем районе жених украл члена партии. Казанда милли парфюм чыгара башлаганнар. Исләре мондый: шәкшәк, мунча һәм татар чәе. Бу шаяру түгел, сувенир фәлән дип тә уйламагыз, чын исләр. Гадәттә, парфюм турында сөйләгәндә сатучылар әллә нинди кылану сүзләре куллана. Ароматные нотки, послушайте этот запах. Иснәп кара дигән инде, нинди послушайте. Ә бу эш духины татарга якын исләр белән уйнатканнар. Шәкшәк баллырак ди, татар чәе универсаль, кем әйтмешли, унисекс. Ә мунча үлән исләреннән төзелгән. Нәкъ чабынып чыккандагы сыман. Милли исләр якын шул һәрберебезгә, бигрәк тә бала чактан сеңеп калганнары. И дым отечества нам сладок и приятен дигән бит Грибоедов. Үз илемдә ямле миңа бәрәңге бакчасы да, дип җавап кайтарган аңа Гөлшат Зайнашева. Татар парфюмнары линейкасында яңа ноткалар көтеп калабыз. Утын, учак һәм әйдә чорт с ним, тирес дигәнде дә булсын инде. Һәр кайсы якын. Бүгінгі адымнар тәмам, киләсе шимбәдә без яңа атнаның бер кочак вакыйгаларын һәм аларга күзәтү тәкъдим итәрбез. Исән сау булыгыз.